Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Татарстанның Свердловск өлкәсендәге даими вәкиле урынбасары, Свердловск өлкәсендәге Татар конгрессы рәисе урынбасары, Саф Чишмә газетасының баш мөхәррире, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фәвия Сафиуллина. Фәвия ханым, исәнмесез? Исәнмесез, Дани. Фәвия, мен инде әңгәмә барышында синдә дип әйтермен, сездә дип әйтермен, чөнки инде без бер-беребезне күптәннән беләбез. Белүебез ни сәбәпле? Чөнки син үзең Арча төбәгеннән, Ташкичи авылыннан бирдә укыгансың, белем алгансың, хезмәт юлыңны башлагансың. Инде килеп Свердловск өлкәсендә төпләнеп яшәүеңә дә ялгышмасам 40 елдан артык. Менә әйтәләр бит, рәхәт булса да торган җир, сагындыра туган җир. Менә Урал төбәге ул синең өчен бүген нәрсә? Ул туган якмы ул? Туган җир, туган төбәккә әйләндеме? Күңелең белән, җаның белән ничек итеп кабул итәсең син аны? Ул минем үз төбәгем кебек инде. Мин Татарстанда туып үстем. Татарстан минем туган ягым, мин аны бик нык яратам. Монда кайткач, һавасы да башка кебек, җилләре дә назлырак кебек. Әмма Уралга кайткач, өемә кайтам. Ул минем, менә анда минем якыннарым, дусларым, балаларым, гаиләм һәм яраткан эшем. Гомумән, менә эшем дигәннән әйтәсе килә инде, элегрәк мине сорыйлар, урыслар сорыйлар инде, кем ты работаешь дип. Аларга ничә әйтеп аңлатырмыш, татаркой работаем. Дип әйтә торган идем. Ни өчен дигәндә, чынлап минем хезмәт юлым күбесенчә беренче 10 елларда экономист булып эшләдем, ул якларда инде финансово-экономическийны бетереп киткәч, аннан соң хезмәт юлым минем гомумән татарларга бәйле булып китте. Татарча тапшырулар чыгара башлагач, һәм гомеремне татарларга багышладым дисәң дә була, бик яратам ул эшне. Милләт юлына хезмәт итәргә, кирип китәргә нәрсә этәргеч бирде менә? Мин Урал төбәгенә килен булып төштем. Һәм менә шул вакытта инде мине башка милләт вәкилләре, урыслар бик яратып кабул иттеләр. Алар мине хезмәткә өйрәттеләр, практика, анда теге гамәли инде бөтенләй башкача институтта укыган белемнәр, алар кирәге бар, билгеле. Әмма инде эшли башлагач, анда бик күп нечкәлекләргә өйрәттеләр һәм үзләренчә үзләренең гаиләләренә матур итеп кабул иттеләр. Шуңа карамастан мин үземнең туган телемне, туган ягымны, туган җырларымны, моңнарымны бик нык сагынайм. Һәм телевидениедә баш бухгалтер булып эшләгән чорда безнең директорыбыз Украин милләтеннән ие, ул миңа әйтер иде, монда татарлар күп бит, татар телендә тапшыру ясап карыйк әле дип. Мин уйламаганда, көтмәгәндә татар телевидениесында үзебезнең телевидениедә татар тапшырулар ясап җибәрдем дә, автор-ведущая булып киттем шул тапшыруларның инде. Һәм үзеннән үзе менә татарларның күп икәнен белеп, аларга моның кирәк икәнен белеп, аларның туган моңга, туган телгә тартылганнарын сизеп, күп хатлар алып, җаным тәнем белән бирелеп киттем шушы эшкә. Без сезнең белән хезмәттәшләр инде күп еллар. Элек вакытта. Барбар ул журналистика инде ул онытылмый, ул кайсы гына эшләсәң дә үзең сиздерә, тормышта да сиздерә торгандыр. Бары сез менә шушы милләт юлыннан бүгенгәчә тугры булып шуны атлыйсыз. Менә 40 ел дәвамында инде ким дигәндә 3 мәртәбә, бәлки 4 мәртәбә Россия масштабында уздырыла торган җанисәпне сезгә Урал төбәгендә күрергә һәм кичерергә насыйп булган инде. Менә бу 2021 елгы җанисәп инде ул шактый шау-шу уятты. Сез шагыштырып карасаң, узганнары белән һәм менә бу соңгысы белән нинди хисләр һәм нинди аермалар туды сездә? Мин бу турыда гел уйлыйм. 89 елны бик яхшы хәтерлим. Урал төбәгендә яшәп яткан чагым иде. Ул вакытта заводта экономист булып эшләдем әле. Минем 2 балам бар инде. Безнең өйгә кереп, кат-кат сораштырып, язып, милләтне сорап, үзебезгә кул куйдырып, ул кагазларга гомумән карап чыгартырып, тикшерттереп, бик җаваплы итеп үткәрелде ул елда җанисәп. Һәм ул елда менә мин хәзер мәгълүматларны карасам, ул елда безнең Свердловск өлкәсендә 189 мең татар булган. Һәм бу татарларның сүзегезне бүлдереп әйтәм, җанисәптә иң югары күрсәткече. Шушы елда. Әйе, шушы елда иң югары күрсәткече. Моннан инде кимегә бара. 89, әйе. 2002 елда җанисәп шундый ук җаваплы рәвештә үтте. Ул елларда инде без, мин инде татар тормышына кирип киткән идем, һәм без ул елларда
Хәтерлим, Зөһрә апасы Хәбиева да килгән иде. Без аның белән бергә төрле авылларга, төрле җирләргә барып, үзебезнең татарларны барлап һәм татар булып язылыйк дип йөргән чакларыбызны хәтерлим. Әмма ул вакытта җанисәптә безнең татарларның саны кимеде. Бер 20 мең тирәсе ул вакытта безнең 168 мең калды. 189 меңнән 168 меңгә калды. 2002 елда без аны бәйләдек. Менә бу үзгәртеп кору елларында шахталар ябылды, заводлар ябылды. Бик күп татарлар, шахтерлар һәм яшьләр алар туган якларына кайтып киттеләр. Безнең якта бит татарлар 3 төрле төркемгә бүленә. Җирле татарлар, алар инде 3-4 гасыр, 4 гасыр яшәгән татарлар татар авылларында. Аннан соң килгән татарлар менә бу шахтерлар һәм кайчандыр 30-нчы елларда сөргенгә сөрелгән татарлар. Шуңа күрә менә ул килгән татарларның күбесе туган якларына кайтып киттеләр. Инде 2010 елны карасак, әзрәк салкынлык сизелде оештыруда. Шәһәр җирләрендә халыкны икенче төртегә бик теләмичә генә керттеләр, әмма безгә керделәр ул вакытта, мин хәтерлим. Ул вакытта әле керделәр, мин үземне ул вакытта милләтне сорамаска тырыштылар. Сизелеп тора инде ул. Сизелеп торды. Мин кат-кат әйтәм, ул аны язмый. Мин кат-кат әйтәм, минем балаларымны да, үземне дә, гаиләмне дә минем татар дип языгыз, милләтне языгыз. Ул аны башта язмады, аннан соң теләмәс кенә язып куйды. Мин бик яхшы хәтерлим. Һәм безнең 2010 елгы җанисәп нәтиҗәләре буенча Свердловск өлкәсендә 143,803 татар дип табылды. Мин ул вакытта сиздем инде моның бик дөрес булмаганын. Ни өчен дигәндә, чынлап та мин шикелле кат-кат рәвештә языгыз дип утырган кешеләр әз булгандыр. Дип уйлыйм инде. 2020-2021 елларны минем бу нәтиҗәләрне кабул итәсем килми. Менә бу соңгы җанисәптә шулай килделәрме сезгә? Юк. Әллә инде сез электрон рәвештә? Өйгә керүче булмады һәм өйгә керүче генә булмады түгел әле ул. Гомумән без үзебез инде безгә теге госуслуги буенча керергә ярый дип әйткәннән соң, без үзебез аңлату алып бардык. Халык арасында да, гомумән теге таныш белешләргә дә инде кемнәр керә ала интернетка, кемнәр керә алмый. Иң аянычы шул, керә алган кешеләрдә өлгермичә, вакыт булмады дип менә мин кайсы бирләрен сорыйм. Алар кирип язмаганнар. Мин гомумән уйлыйм, менә җанисәпне халыкның ихтиярына тапшыру ул хата. Ни өчен дигәндә, кызганычка каршы менә вазгыять та шулай, мин халыкны гаепләп әйтмим. Вазгыять та шундый булды. Пандемия малланда, үлем җитемнәр дә күп булды. Аннан соң менә халыкара хәлләрдә кискенләшеп киткәч, гомумән халыкның ничектер теге гаме югалды, битарафлык күбрәк көчәйде дисәм, үз хәлләре хәл булдымы? Гомумән алган вакытта мин уйлыйм, менә шушы фактор, ул объектив дип әйтсәм дөрес микән инде ул бик нык роль уйнады. Без эшләмәдек түгел эшләдек, менә безнең даими вәкиллек кенә бер ай эчендә 39 чара уздырдык без җанисәпкә багышланган. Аңа хәтле без елына 100 татар чарасы уздырабыз. Без менә аның вагы да бар, эрелеге дә бар, эреләре инде аның межрегиональный дип әйтәбез, төбәк кара, анда 15 төбәк Россиядән килеп катнаша, шундый әйберләр дә бар. Но минем инде фикерем шул, менә бу халык белән сөйләшүләр ниндидер нәтиҗә биргәндер. Әмма күбесенең бәлки ниндидер битарафлык хөкем сөргәндер дип уйлыйм. Ул бит инде менә саннарда да ачык шагыла, әмма ләкин саннар теге кара исәп белән караганда да без теге кабул итә алмаслык дәрәҗәдә дип әйтергә мөмкин. Менә бу соңгы җанисәптә Свердловск өлкәсендә татарларның саны 50 меңнән артыкка кими. 50,287 кеше. Бу бит инде рекордлы сан хәзер бу җанисәпләр буенча карасак, аның алдагысы менә сез әйтеп киттегез, 2010да 24 мең тирәсенә кимегән. Бу 2 тапкырга артык. Менә моны ничек аңлатырга мөмкин? Менә шуның белән аңлатырга безнең татарларыбыз күчеп киткәнме? Эш булмау сәбәпле моны митен аның белән бәйләп. Менә бу ассимиляция я булмаса эш булмау сәбәпле, я булмаса язарга теләмәүләрнең миңа калса аның бер 10% гынадыр. Монда бу җанисәпне алуга ягъни хилафлыкка без 10% гына калдырабыз. Шундый. Может 10-20% инде, 10-20 әйме. Әмма менә бу оештырылу мәсьәләсе ул җаваплы рәвештә узмады. Мин каядыр укыдым, менә шу җанисәпне уздыруга дәүләт тарафыннан 33 миллиард сум акча җәлеп ителгән дип әйме. Мин аңа калса нәтиҗәләр ул чыгымнарны
капламый, нәтиҗәләргә ышанырлык түгел. Минем фикеремчә менә булай. Ел сайын мин карап барам, менә безнең төбәкләрдә күпме халык артканмы, кимегәнме, Росстатта демографик хәлләр һәм гомумән ЗАГСтарданмы ул, я булмаса паспорт өстәлләреннәнме ул. Барыбер дә хөкүмәтнең, Росстатның түгел санны алырлык ресурслары бар. Ә менә бу җанисәп ни өчен кирәк булды? Җанисәп халыкның милли составын, халыкның матди хәлен, халыкның тагын нинди кайда яши, ничек эшли, мигрантмы анда, телләрен беләме ул нинди. Шулар өчен булар миңа калса оештыручылар тарафыннан бик әһәмиятле булып тоелмагандыр һәм шуңа күрә барган җирдә язучылар булды, булмаган җирдә булмады. Менә без бер татар авылында яшәгән бер кеше белән сөйләштек. Аларда интернет юк. Ерак кына авыл ул, тайга эчендә, татар авылы, аларда интернет юк. Алар берәби әйтәди, кайчан киләләр инде, көтеп утырам, татар булып язылырым дип әйтәди. Әби бер еллык үтте инде ул дигәч бик катап торган әби. Телевизордан әйттеләр, ул вакытта менә без көтеп утырабыз дип. Ул авылга баручылар булмады. Алар язылмыйча калдылар. Аларның түгел саны инде паспорт өстәлләре аркылы кергәндер. Ә милләтләр безнең керми, телне белүе керми. Милли составны түгел белү кемгәдер кирәк түгел дип аңладым мин. Кирәк түгел дигәннән, менә бу җан өшеткеч дип әйтгәндә, бу саннарга карата сезнең өлкәдә, сез яшәгән өлкәдә татар иҗтимагый оешмалары, анда конгресс, нинди дә булса канәгатьсезлек белдереп мөрәҗәгать белән чыгарга җыенмыймы? Чөнки җавапсыз калдыру мөмкин түгелдер бит инде мондай хәлләрне. Һич югы ниндидер бер җавап булырга тиештер безнең тарафтан. Менә сезнең бу соравыгызга җавап биргәнче, мин иң башта бер фикерне әйтеп үтәсем килә. Безнең Свердловск өлкәсендә ел сайын, җанисәп сайын татарлар 2нче урында. Бу ел без 3нче урында. 2нче урында беләсезме кем? Милләтен әйтергә теләмәгән кешеләр саны. Милләтен әйтергә теләмәгән кешеләр саны ул җанисәп үтмәгән кешеләр дип аңлыйм мин. Алар 2нче урында. Ни өчен дигәндә, кирип сораган кешегә кем әйтми милләтен? Хәтта ул катнаш хәлдән булсын, ул үзенең милләтен әйтә. Ялгыш әйтсә дә әйтә. Бу милләтен әйтергә теләмәгән кешеләр 2нче урында булу, бу бик нык сагайта. Менә бу нәтиҗәләрне дөрес булмаганына тагын да бер төрле дәлил. Әйтәсем килә, менә сезнең сорауга җавап итеп. Январь башында, бу елның башында инде безнең җанисәп нәтиҗәләре билгеле булгач, әле миңа хәтле аны фейк дигәннәре, дөрес булган инде фейк дигәннәре ел ахырында карыйдыр, мин эзлим инде, көтәм инде. 152 мең Свердловск өлкәсендә дигән хәбәр чыкты да, ай мәйтәм biz артканбыз бит дип сөенеп йөридер. Январь башында башка суккандай менә шундый саннар килеп чыкты. Һәм без иң беренче чиратта яңа ел каникулларыннан соң эшкә чыккач та Росстатка яздык хат. Безгә кирәк иде менә бөтен торак урыннар, авыллар, шәһәрләр буйлап ничә татар, ничә башкорт, ничә башка милләт кешесе дип сорадык. Без анда милли состав дигән идек, алар безгә кире шалтыратып, бу бик зур эш. Әйдәгез сезне кем сезне кызыксындыра, шуларны гына калдырып диделәр дә инде. Безнең узган 2010 елның җанисәптә без андай анализны ясаган идек, һәм безнең узган җанисәптәге безнең бар үзебезнең саннарыбыз. Хәзер менә безнең карыйсыбыз килә, әле кул җитмәде, әле җаваплар килә генә башлады безгә. Аңа башта анализ ясыйсы килә. Кайсы җирдә дөрес үтелмәгән, я булмаса кайсы җирдә татарлар бик нык кимәгән. Аны карап, аннан соң андагы язучылар белән элемтәгә кереп, мөмкин булса инде, мөмкинчелек андый табылса, безнең шуны беләсебез килә. Аннан соң һәм шуннан соң ни дәрәҗәдә җанисәп алучылар барып җиткәнме, юк, бу күренәчәк бит инде. Мәсәлән, конкрет авыл буенча сезнең кулыгызда белешмә бар. Анда мәсәлән 10 татар дип язылган, ә авылда 100 татар яшәп ята. Бу инде үзеннән-үзе күрсәтеп тора, яисә сорамаганнар милләтне. Яисә татарлар кирмәгәннәр булып чыга. Я булмаса татарлар үзләре язылмаганнар аркылы. Шуңа күрә менә бу конкрет саннар булмыйча мөрәҗәгать язу кыен. Мөрәҗәгать өчен конкрет дәлилләр кирәк.
Шуңа күрә мин әйтәсе килә, сез сорау бирдегез, ничек оешмалар, ничек бөтен татар конгрессы, оешмалар һәм бөтен татар конгрессы алар булдырылган кадәр эшләделәр. Минем бик күп фикер ишеткәнем бар. Менә телевизорда да яңгырады, бигрәк тә яшьләр тарафыннан, яшь активистлар тарафыннан яңгырады. Төбәкләрдә татар оешмалары тиешенчә эшләмиләр, һәм төбәкләрдәге татар оешмалары һәр татарга барып җитә алмады. Төбәкләрдәге татар оешмалары барысына да гаепле дигән фикерләр яңгырады. Иштегә туры килде. Минем менә ул кешеләргә тоже мөрәҗәгать белән чыгасым килә. Аларда әгәр дә әзер рецепт бар икән, һәр татарның колагына барып ирешерлек һәм аларны битарафлыктан уятырлык. Шул рецепт белән бүлешсеннәр иде алар. Читкә килеп, чит төбәктә килеп, диванда монда Татарстанда кырын ятып кына үзенең мөхитендә читтәге вазгыятны белмичә алай итеп гаепләү дөрес түгел. Татар иҗтимагый активистлары алар дәүләттән бернинди ярдәм алмыйча энтузиазм рәвешендә бик күп эшләр алып баралар. Булдырылган кадәр алар эшлиләр. Булдырылмаганын аны дәүләттә булдыра алмый. Статистикага тагын бер игътибар итәсем килә. Сезнең төбәктәге татар торак пунктлары буенча инде без сүз чыкты бит инде авыллар дидек. Менә узган гасыр дәвамында өлкәдә татарлар яшәгән 88 җирлек булган икән. Узган гасырда инде. Шуларның 12се татар башкорт, 42се рус татар, берсе мари татар авылы, калган 33 чиста татар авылы булып чыга инде. Бу узган гасыр әле күптән түгел булган күрсәткеч. Менә 2000-дә, то есть бу 2000 елга кадәрге. 1900. Әйе. Менә бүгенге көндә бу саннар ничек реалга туры киләме? Татар авыллары алар арттымы, кимүгә барамы? Менә бу 88 авыл дигән, 88 авылның инде авыл дигән сүз түгел ул. Авыл дигән татарлар күбрәк яшәгән дигән җир билгеле ул кими. Менә хәзерге вакытта 52 торакта торган территория дип әйтик, миндә дөрес ничек була. 52 җирдә татарлар 50% күбрәккә яшиләр. 42 татар авылы бар. Бу чиста татар авылымы? Чиста татар авылы иде. Соңгы вакытта шушындый тенденция бара. Чит илләрдән күчеп килүчеләр, я булмаса кашаклар, я булмаса алар татар авылларына килеп урнашалар. Ни өчен дигәндә безнең Свердловск өлкәсендә татар авыллары яши. Алар төзекләр, анда эшчән уңган кешеләр яши һәм чиста татар авылы булып калырга менә хәзер андый мөмкинлекләр кимеде. Бу безнең яшәү сыйфатына да бик каты йогынты ясый. Аларга бит инде кирмәгез, монда үй салмагыз дип әйтеп булмый. Монда урнашмагыз дип әйтеп булмый. Шуңа күрә чиста татар авыллары күпме калган икән, менә бу җан исәптән карыйсы килә. Нәтиҗәләрен ясаганнан соң, әгәр дә мөмкин булса инде. Әмма менә бу 42 татар авылында безнең әлегә кадәр кызганычка каршы оптимизация нәтиҗәсендә кайсы бер авылларда күбесендә мәктәпләр бетерелде, башка башлангыч мәктәпләр дә бетерелде. Һәм 2002 елның җан исәбендә анда 1-2 татар авылында бик нык эшләделәр инде. Сез татарлар түгел башкортлар дип, анда берничә башкорт барлыкка килде шул вакытта инде. Мин бер юлы искәртеп үтәм, мин башкортларга каршы түгел. Башкортлар бик уңган, бик булган халык, біз алар белән бик дус яшибез. Һәм алар үзләренең милләтләрен саклау өчен үзләренчә эш алып баралар. Алар бик нык кимемәгәндә бу юлы, ничек бар шулай, безнең татарлар бик күп һәм безнең шуңа күрә сан ул бик нык аерылып тора. Менә 1970 елларда шундый сан бар, мин инде интернет чыганакларыннан да карадым. Татар авыллары руслаша башлау. Менә бу катнаш никахлар аркасында. Кайберләрендә инде руслар күбрәк тә булып китә, артып та китә сан ягыннан татар авылларында. Менә татар авылларының руслашу тенденциясе бүген ни дәрәҗәдә ул? Сизеләме ул? Менә сез инде берникадәр әйтеп киттегез аны. Сизелми димени. Менә без бит инде мәгариф, татар мәгарифен саклап калу буенча зур эш алып бара торган идек. 19 татар мәктәбен без саклап кала алдык. Әмма ул 19 татар мәктәбендә бигрәк тә 17 елдагы хәлләрдән соң безнең татар теле дәресе я 1 сәгать, я 2 сәгать бик әз генә җирдә 3 сәгать укытыла. Һәм менә мин без бит инде менә хәзер барабыз, ата-аналар туган телегезне татар дип язылсагыз, татар телен саклап кала алабыз дип әйме. Әмма менә шушы урыслашу тенденциясе аркасында күп кенә балалар туган теленнән рус теле дип таныйлар.
Һәм мәктәп карый, ничә бала рус телен укырга тиеш, туган тел итеп, ничә бала татар телен укырга тиеш. Безнең бүгенге көндә менә бу 19 мәктәпнең 15-ндә предмет буларак укытыла инде татар теле, 4-сендә укытыла кружок, я булмаса факультатив. Ягъни чиста татар мәктәпләре бүгенге көндә Свердловск өлкәсендә юк. Менә миндә бер шундый тагын бер белешмә бар. 1960 елларга кадәр татар авылларында укыту бары тик татарча гына алып барылган. Менә шуны гына әйтмәкче. 1953 елда 38 татар мәктәбе булган. 53 елда. Шуны гына әйтмәкче идем. Менә мин Сафчишма газетасының мөхәррире булып эшлим. Бүгенге көндә минем үз хәбәрчеләрем бар. Һәм алар чиста татар телендә миңа бик матур хикәяләр, шигырьләр, хәбәрләр язалар. Аларның яше инде 70+. Ни өчен дигәндә, алар шунда туып үскәннәр. Шушы мәктәпләрдә укыганнар. Шушы мәктәпләрдә укыганнар. Әдәби татар телендә алар, мин менә Татарстанда татар мәктәбен бетергән кеше. Алар менә шушы минем дәрәҗәдә бәлки кайсы бер сүзләрне әле миннән дә яхшырак белеп, шундый матур итеп язалар. Һәм мин алардан белешәдерим, каян белдегез, кайничек өйрәндегез? Алар миңа сөйлиләр. Татарстаннан юнәлеш теге направление диләр инде буенча анда татар укытучыларын җибәртергәннәр ул елларда. Татар укытучылары татар авылларында татарча дәресләр алып барганнар һәм аларның белемнәре бик тирән. Һәм алар бүген көндә дә бер каяда югалып калмаганнар, телләрен дә югалтмаганнар һәм менә дигән итеп яшиләр. Ә менә 70-нче еллардан башлап менә бу тенденция киткән инде урыслашуга. Сез дөрес әйтәсез. Ә мин шуны әйтәсе килә, мин әле мәгариф системасыннан ераграк кеше булсам да, экономист һәм журналист, ерак кеше дип әйтсәм дә була инде, әйме? Бу ел мине татар телен яхшы белүем аркасында татар теле буенча олимпиадага чакырдылар жюри әгъзасы итеп. Мин яманлысым килми укытучыларына, балаларның белем дәрәҗәсе юк дәрәҗәсендә. Аларның беренчедән диалект бик матур әйбер ул. Әдәби тел белән сөйләшегез дип берәүгә дә әйтеп булмый, мин диалектны бөтенләй яратам. Һәр җирдә һәр татарның үзенең диалекты бар. Ну булар бит инде диалектта язалар. Менә анда безнең Урал ягында ошый дигән сүз юк. Килешә диләр. Миңа менә бу әйбер килешә. Килешә дип теге күлмәк килешә түгел, бу миңа ошый дигән сүз аларда. Ул килешә дигән сүзендә бала килешә дип яза. Ш хәрефе белән, 2 и хәрефе белән шәшәк дими сиська ди. Мягкий знак куя ортасына. Ансы да ярар әле. Әдипләрне бутау. Муса Җәлил белән Габдулла Тукайны бутау. Аларның әсәрләрен бутау. Бу нәрсәдән, бу мәктәптә ана теле, татар теле, әдәбияты дәресләренең аз булуыннан гына киләме? Укытучыларның әзерлеге җитми, моны ничек аңлатырга мөмкин? Безнең барыбызның да бер зур ни бар? Бәла бар. Хәзерге заманда ул татарларга гына кагылмый. Яшьләр бигрәк тә халык укымый. Китап уку бетте. Гомуми грамотасызлык дип әйтәләр. Безнең хәзер күп кенә яшьләр, менә без бит инде рәсми дәүләт органы буларак рәсми хатларны күп язабыз. Кайсы бер яшьләргә тапшырсаң, андый хатларны я булмаса читтән кисә бер төрле кеше язган булса, анда рус теленнән дә бик күп хаталар китә. Мин шундый сорау бирмәм. Менә бүгенге көндә Свердловск өлкәсендә янәдән чиста татар мәктәбе ачып буламы, юкмы менә хәзер бүгенге шартларда? Бик авыр. Аны башларга кирәк, беренчедән татар балалар бакчасыннан. Татар балалар бакчасы инде Свердловск өлкәсендә шулай юктыр. Чиста. Этнокультурный компонент кергән татар балалар бакчалары бар. Алар русча сөйләшәләр, русча тәрбиялиләр, татарча җырлыйлар, татарча бийләр һәм татарча бераз сөйләшәләр. Шундый ул компонент. Шын татар балалар бакчасы юк, авылларда бәлки балалар белән тәрбиячеләр татарча сөйләшә торганнардыр, барып тикшерәсе бар әле, карыйсы бар әле. Кайсы телдә аралашалар микән? Әмма менә элегрәк, менә мин телевидениедә эшләгән елларда, аннан соң менә 2000 елларның башында без әле татар авылларына бик күп йөри торган идек һәм йөргән вакытта минем исем китә татарларның балаларның рәхәтләнеп татарча сөйләшкәннәренә. Ә хәзер алар бөтен җирдә русча сөйләшәләр. Нәрсә бу? Интернет йогынтысымы?
Я булмаса ата-аналарның поколениясы шундый үсеп җиттеме, татарча белми торган, я булмаса теленә әһәмият бирми торган. Мин тагын бер фикер әйтәсем килә сезгә. Менә хәзер бит инде кешеләрнең авыл җирендә дә тормышы җиңеләйде. Безнең нәрсә, кирне машина юа, савыт сабаны машина юа, ашарга мультиварка пешерә. Су кергән, газ кергән, газ кергән, аннан соң әле машина капка төбендә. Идәнне дә әле робот-пылесос юа хәзер. Бер караганда вакыт күп булырга тиеш, китап укы, үзеңнең мәгърифәтеңне арттыр, әмма безнең менә кеше никадәр байрак шул хәтле күңел ярылана микән? Битарафлык арта микән? Җәмгыять шундыйга әверелдеме? Бу бит безнең генә бәла түгел, бу бит гомумән бәла. Без укымый башладык, без күрми башладык, без интернетта утырабыз. Без дип мин теге безнең барыбызны да әйтәсе килә, гомумән әйтәм мин, әйме? Менә бу битарафлык бу җанисәпкә шулай ук йогынты ясагандыр дип. Безнең максатыбыз ничек тә булса татарның үзаңын үстерү, үзаңын арттыру килеп чыга инде. Бу шартларда менә ничектер уятырга, Тукай әйткән бит, йоклаган гынамы әллә мәрткә киткәнме дип, менә ничек уятырга хәзер. Мәрткә киткән дип әйтәсе килә. Бүгенге көндә Свердловск өлкәсендәге татарларның ничә проценты үз ана телендә сөйләшә микән? Менә бармы дисәң? Без элегрәк, менә безнең ул вакытта җитәкчебез Ринат Риваевич Садриев иде. Ул вакытта без шундый анализ ясап караган идек. 10 елга кадәр 44% дип чыгарган идек. Бу 12 елга кадәр. 10 елга кадәр. Хәзерге вакытта аны исәпләүче кеше юк, аны менә белмим инде, аны ничек итеп эшләргә дә. Без ул вакытта бик рәсми чыганаклар аша шушындый санны китереп чыгарган. Бары яртысыннан күбрәге татар телен белми инде. Белми. Монда объектив сәбәпләр дә бар билгеле. Монда ата-аналарның татар теленә игътибар бирмәү яшьләр алар. Элеккеге яшьләр үсеп җиттеләр хәзер, аларга үзләре ата-ана. Һәм ассимиляция дигән әйберне бер кая да куеп булмый, катнаш никахларны тыеп булмый, без аны тыярга хакыбыз юк. Ничек инде 2 яшь йөрәккә сез бер-берегезне яратасыз икән, кавышмагыз, син бит башка милләт кеше дип әйтеп булмый. Әмма профилактика эшен бәлки алып барырга кирәктер. Профилактика. Менә безнең билгеле яшьләр бар, катнаш гаиләләрдән булган яшьләр дә, үзләренең балаларын татарчага өйрәтәсе килгән яшьләр бар. Менә без гел искә алабыз аны тел өйрәнү мәсьәләсендә, безнең бит инде ана теле онлайн мәктәбе бар. Бу интернет платформа телне өйрәнү буенча. Сезнең өлкәдә бу платформадан файдаланалармы, юкмы? Аның нәтиҗәсе бармы менә бу проектның ана теленең? Файдаланалар, кызыксынучылар бар. Гомумән без аңа ел сайын шундый теге ссылкасын бүтән төркемнәргә җибәреп торабыз. Кирегез дип, нәтиҗәсен әйтә алмыйм. Безнең бит әле яшәмә мәктәпләре дә бар. Яшәмә мәктәпләрендә менә безнең Каюм Насыйри филиалы әйбәт кенә эшләп киләдер, анда онлайн дәресләр бик матур алып барыла. Һәм анда килүче кызыксынучылар бар, алар арасында руслар да бар, алар татар телен өйрәнәселәре килә. Әмма менә хәзерге вакытта вакытлыча туктап тора, әле безнең анда ремонт башланды, безнең ул нидә бинада. Хәзерге вакытта мин әйтәсем килә, татар телен өйрәнү өчен кызыксындыру чарасы булсын иде, аңа я булмаса, әгәр татар мәктәбен ачабыз икән, без ул полилингваль дәрәҗәдә, я булмаса инглиз теле һәм кытай теле бәлки, шулар белән бергә өйрәнә торган, ничектер престиж булырга тиеш. Ягъни диссертка тагын бер телне белән кызыксындырырга. Хәзерге вакытта халыкара вазгыятькә кирәкле телне анда ниндидер конкурслар булдырып, ничектер престижны булсын өчен. Аның өчен бик әйбәт оештыручы кирәктер инде ул, мәгариф системасында яхшы белгән. Һәм гомумән менә сез әйтәсез, ничек үзаңны уятырга дип. Мин ул турыда бик еш уйланам. Ничектер бер төрле рецепт була алмый. Без инде йөрибез авыллар буйлап, шәһәрләр буйлап йөрибез. Сөйләшкәндә тыңлыйлар алар. Кайтып киткәч онталардыр инде. Менә үзаң дигәндән һаман Тукайны мөрәҗәгать итәргә туры килә. Әйткән бит инде рус ширендә без тарихлы эзлебез дип. Шуннан да менә сез әйтеп киттегез, Свердловск өлкәсендә ничә катлам татар, җирле татарлар. Алар бит инде кичә бүген генә барлыкка килмәгән. Алар Болгар чорыннан ук, Алтын Урда чорыннан ук, Казан ханлыгы, Сибир ханлыгы чорларыннан ук төпләнеп яшәгән безнең татарлар, алар килмешек түгел, алар җирле халык. Менә шушы горурлык, шушы хис
ул татарларда бармы? Менә алар горурланамы аның белән? Бар. Менә без монда үз җиребездә яшибез, бу безнең җиребез, без шундый татарлар дип. Бар, безнең менә нәкъ шушы Түбән Сырга районында, аннан соң менә шушы татарлар тупланып яши торган 4 районда безнең татар авыллары, алар үзләренең тарихлары белән кызыксынып, музейлар ясап, гомумән аларның бит киемнәре дә үзенчәлекле, аларның фольклоры да үзенчәлекле, алар җыр биюләрне саклап киләләр, алар буыннан буынга күчерәләр, һәм хәзер үзләренең яшьләр арасында мода керткәннәр теге тамбурлы чигү белән күлмәкләрне, яңа күлмәкләрне бизәү, андый әйберләр бар. Безнең урындагы татарлар, алар менә шушы безнең көнбатыш төбәктә бик мотор табигать эчендә авылларда яшәп яткан, әмма социаль як бар. Менә ул урындагы татарларның, менә без Уфа шәһәре дигән авыл бар име, анда яшьләр китмәскә тырыша, яшьләр үзләренә күрә бер микрорайон төзеп, яңа йортлар төзеп, менә дигән итеп шул авылда яшәп, үзләренә кәсеп табып яшәп яталар, анда бөтенләй башка мөхит. Менә Әрәкәй дигән авыл бар, анда безнең данлыклы Сәрдәрья ансамбле бар. Ул Сәрдәрья ансамбленең үзенчәлекләре, ул Урал татарларының үзенчәлекләре, алар аны дөньяга чыгара алдылар. Фольклорны, җирле фольклор. Әмма бик күп авылларда урбанизация дигән әйбер сакланды. Ни өчен дигәндә эшсезлек, менә бу перестройка ягын вакытыннан соң, үзгәртеп кору вакытыннан соң колхозларның таркалуы, совхозларның таркалуы һәм халык күбрәк шәһәрләргә ургылды. Менә бу җанисәп алу вакытында да без чараларны күбрәк татар авылларына игътибар итәргә тырыштык. Күбрәк шәһәрләр белән эшләгән булсак, әйбәтрәк буласы түгел микән дип уйлыйм. Чөнки бит татарларның ничә проценты гына бүген авылда яши? Бер 20-25% канадыр, Нурайын. Без анда 22, менә Казан шәһәре филармониясы артистлары белән 22 җирдә булып концертлар куеп, халыкны шыгрым тулы залларга шуны сөйләп, аңлатып, алар аны үткәннәрдер, аларга үтемле булды ул. Бит шәһәрләрдә ярар, менә Пышма шәһәрендә 100 меңнән артык халык яши. Без анда килеп бит инде залга керер инде бер 400 кеше. Аның бит әле һәрбер өйгә барып җитеп булмады. Аның рецептын белмим мин. Ничек итеп һәрбер өйгә телевидение бар. Теләгән кеше радионы интернеттан тыңлый ала. Газет чыгып бара, анда инде ай сайын диярлек ул өндәүләр булды. Газет бер-ике штукта калмыйча таралып битеп бара, бушка. Акчага булса алай таралмасы дип уйлыйм. Ансында без менә бушка яратабыз. Һәм әйтәсе килә, бу чаралар гына җитмәде микәнне. Интернеттан күпме роликлар җибәрдек, әйме. Тагын ничек итеп барып җитеп була? 2030 елга безнең татарлар саны 120гә менсә, без артык дип әйтә алмыйбыз бит. Без бит 143тән кире төштек. 143тән кире төштек. Менә шунысы бар бит. Без бары югалткан булып чыгабыз. Шул. Менә географик яктан караганда Свердловск өлкәсе, Екатеринбург шәһәре, ул бит инде Европа белән Азияның чатында кисешкән урынында дип әйтәбез. Ике төрле мәдәният, ике төрле культура, ике төрле менталитет, Европа, Шәрык, татарлар, биредә яшәүче татарлар, алар кайсы якта бүген? Шәрыкка ушамы, Европагамы, әллә аларда ниндидер бер Европа белән Азияның синтезы барлыкка килдеме? Катлаулы сорау бу. Мин әйтәсе килә, менә алар ничек яши, шулай яши. Ничек урыслар яши, шулай дип яши. Алар бер-берсе белән уже катышып беткәннәр. Виләтә шәһәрдә яшәүчеләр. Билгеле, менә безнең мәдәни чараларыбыз бик күп. Анда алар үзләренең теге шәрык кыяфәтләрен күрсәтәләр, мотор итеп, милли киемнәр киеп. Бәйрәмнәре бездә Сабантуйда, менә бу ел безнең 2022 елдагы Сабантуйда ниләр һавадан санаганнар 30,200 кеше катнашкан. Анда ярты мәйдан милли киемнән бик каты сөенеп, бик каты яратып халык бәйрәм итте. Ул ягы да бар. Әмма көнкүреш безнең заманча көнкүрештә халык үзара русча сөйләшә торгандыр һәм Россиячә яши. Менә ничек бөтен кеше яши, шулай итеп яшиләр. Өйдә теге элекеге шикелле чиккәмендәрләр шул бакчаларда, мотордачаларда булса гына инде хәзер өйдә дә аны да сакламыйлар. Үзләренчә башкача итеп яшиләр алар. Менә Свердловск өлкәсен
мөселманнарның яшәеше буенча, мөселманнарның тормышы буенча Россиянең минемдә уенышыны белән бергә әйтәм, Россиянең рекордлар китабына кертергә була торгандар. Алтын мөфтият. Син нәрсә турында сөйлисең инде шундый ук шамаладың. Бер өлкәдә 6 мөфтият, 6 диния нәзарәте. Гәрчә андагы мөфтиләр без аерым булсак та, безнең максатларыбыз уртак дип әйтергә яраталар. Әмма ләкин менә ниндидер зур проектларны, ил күләм мөселман дөньясындагы ниндидер зур эшләрне башкарыр өчен менә мондый бүлгәләнү ул аяк чалмый калмый торгандыр. Минем өчен мин хатын-кызлар буларак, татар хатынлары буларак, бәлки олы мөфти абзыйларны ничектер аларга сүз әйтеп утыру, бәлки килешмәстә. Сез монда инде татар конгрессы рәисенең урынбасары буларак әйтәсез бит. Минем йөрәгем мөселман, мин үзебезнең динебезне, гореф-гадәтләребезне бик нык хөрмәт итәм. Әмма менә әйтәсем килә, мәчетләргә бик йөрисе килми, нәкъ менә шушы бүлгәләнү аркасында. Без үзебезчә бөтен гореф-гадәтләребезне дә саклыйбыз. Әмма менә бүлгәләнү безнең йөрәккә ул тия. Бу кайчан башланды бу Фәвия? Менә бу бүлгәләнү тарихына кисәк барманың, менә кайсы чордан шулай китте, менә бу юлга бастылар? Мин әйтәсем килә, бу 90-нчы еллар башында безнең әле бер генә мөфтият иде. Ул вакытта Тәлгать Таҗетдин карамагында безнең мәчет ачылып, аннан соң Болгарларга барып йөреп, шундый әйбәт кенә баралар. 2000-нчы еллар башында анда килеп чыктылар инде Аширов, Нафигулла, Мәскәүдән бик акыллы, бик булдыклы кеше, аны тыңласаң исең китәрлек бит инде. Һәм гомумән ничектер теге Азиат өлеше, Европа өлеше дигән әйбер дә китте. Аннан соң кайсы бер мәчетләр без анда да бармыйбыз, монда да буталып, без үзебез генә калабыз дип башладылар. Һәм кайсы бер мөфтиятләр килеп чыкты. Менә шушы аларга да бармыйбыз, буларга да бармыйбыз, безнең үз юлыбыз, безнеке, без Аллаһ Тәгаләгә хезмәт итәбез дигән әйбер булды. Һәм тагын бер әйбер бар, анысын ничек дип әйтим икән? Шушы әйберне рәткә салу буенча хөкүмәт тарафыннан да бер мөфтият оештырылды, ул рәсми түгел инде. Гомумән башка милләт кешесе мөфти булып килде. Башка дин кешесе дисәң дә була. Ул ислам динен кабул итеп, үзенчә ул оста гына иттереп эшне алып бара башлады. Менә бу таркалулар шуннан китте. Монда Азия өлеше бар, Европа өлеше бар. Менә без әйткән юл чаты инде бу. Әйме кисешкән урын. Менә шушы диндә күрәсең чагыла моның аермалыклары. Диннең үзендә шагылмыйдыр ул. Диндә шагылмый, эшчәнлек мөселман өммәтенең эшчәнлегендә дип әйтик. Диннең үзен һәркем кайда да бер, теге бездә башка мәзһәбләр юк. Ханафи мәзһәбе белән бөтен иләрдә бергә. Әмма менә бу динне йөрәгем кушканны әйтәм. Динне сәясәткә әйләндерү дөрес түгел. Монда менә бу мөфтиятләргә бүлү ул сәясәт дип аңлыйм мин. Бу бит инде бу мөфтиятләргә бу бит инде татарны да бүлгәләү булып чыга. Татарны гына түгел, ул әле ул теге үзара ниндидер теге көчне таркату дигән шикелле. Шушындый фикер. Ягъни уртак көч ниндидер кирәк түгел. Һәм күп кенә кешене дингә килүдән читкә этәрә. Менә шушы хәлләрне күргәннән соң. Билгеле, менә бит кайсы вакытта мәчеткә керәсе килми. Менә бу дөрес түгел. Җәмигъ мәчете юк дип әйтәбез Свердловск өлкәсендә. Менә моннан 20 ел элек башланган бит инде сүз төзү турында. Бәлки менә шушы чуалышлар да, шушы бүлгәләнү дә бу җәмигъ мәчетен төзүгә бер киртә булып тормыймы? Киртә инде безгә бит әйтәләр, башта үзара хәлләрегезне шишеп бетерегез дә, аннан безгә килерсез дип. Киртә билгеле, билмим башка җирдә андый юк. Менә бу сүзләрне мин теге бик борчылып әйтәм. Ни өчен дигәндә, эшенә кирип китеп булмый бу мәсьәләнең. Бөтен сәбәпләрен дә белеп бетереп булмый. Өстән караганда минемчә бу сәясәт. Сәясәт аркасында шулай бүлгәләнү һәм нәрсәдер бүлешү. Нәрсә бүлешәләр, мин анысын әйтә алмыйм, белмим.
Менә без бит инде бүгенге көндә сәбәпләрне эзлибез, җанисәптә ни өчен безнең саныбыз кимәде дип. Безнең саныбыз кимүнең бер сәбәбе итеп менә шушы бүлгәләнүне дә атарга мөмкиндер. Менә минем бу укым сәгате тапшыруда кунакта булган язучы Вахит Имамов та ул да бу мәсьәләдә ассызыклап әйтте. Без үзебез бүлгәләнеп, уртак фикергә килмәгәндә безгә караш та шундыйрак булачак дип. Менә рецептның бер өлеше шулай дип әйтсәң була. Беләсезме ни өчен әле? Менә халык дингә бирелсә, рухи яктан байыса, ул бөтен әйбергә дә җаваплырак карар иде. Милләтенә дә. Менә бу берләшү, ул мөмкин әйбер микән, юк микән алсын әйтәләр. Без ничәмә еллар, дистәләгән еллар берләшү турында сөйләшәбез. Һаман да берләшеп җитә алмыйбыз. Менә ул берләшү башкарып чыгарсак без аны, бәлки 30-нчы елның җанисәбе безгә уңай нәтиҗәләрне бирә алыр иде. Иншалла дип әйтәсе килә инде бу вакытта. Шулай дип кенә әйтергә кала. Менә Свердловск өлкәсендә татарларның милли, мәдәни, социаль күтәрелеше дигәндә тарихи чыганаклардан да бу шулайрак ике чорны атарга мөмкиндер. Берсен әйтәләр, менә 1919 елдан башлап 40 елга кадәр сугыш башланганчы, ул чорда күп санлы газета, журналлар ачылган. Татар театры ялгышмасам әле, шул күчмә татар театры шул вакытта эшләмәде микән, әйме. Свердловскның педагогия институтында, техникумында татар теле һәм әдәбияты белгечлеге буенча татар теле укытучылары әзерләгәннәр. Бүген менә бу санап киткән казанышлардан нәрсә калды? Чынлап та менә бу бигрәк тә сугышка кадәр елларда, 20-нче еллар ахырында, 30-нчы еллар башында социализм юлы дигән татарча газет чыккан, зур форматта ул чыккан, Шәпи агай дигән юмористик журнал чыккан. Аннан соң театр эшләп килгән, аннан соң ул театрда әле менә безнең бүгенге көндәге шундый ниләребез данлыклы гимнасткалар дип әйтик инде. Бер туган Нәҗметдиневларның, аларның әти-әниләре дә шунда катнашкан. Аларның менә бу ата-аналары белән горурлыклары бар, әмма милләтпәрвәрлекләре, телләре, ниләре хәзер инде юкка чыккан дип әйтәсем килә. Һәм 30-нчы еллар ахырында, бигрәк тә сугыштан соң, әле менә бу татар мәктәпләре, татар укытучылары, татарча саклап калган булса да, бүгенге көндә безнең менә шушы вакытлардан сабантуй сакланып калган дип әйтәсе килә. Бердән-бер. Тагын нәрсә дип әйтеп була? Менә бу социализм юлы юк. Шәпи агай юк. Театр үзешчән театрлар бар безнең. Үзешчәннәр бар. Дәүләт югарылыгы. Дәүләт карамагындагы, дәүләт югарылыгындагы андый театр юк. Гәҗитне менә 20 ел чыга безнең Сафчешмә газеты, 21 ел була инде, менә март аенда 21 ел була. Ул шәхси эшмәкәрләр тарафыннан чыгарыла, әзме күпме барыбер булышып торалар, рәхмәт яугараларга. Дәүләт ягыннан андый теге зур булышлык юк. Менә без күтәрелешнең беренче чорын атадык, икенче чорын менә бу 90-нчы еллар башыннан, союз таркалгачыннан безнең бит инде суверенитетлар парады, милләтләр икенче төрле сулыш ала башлады, төбәкләрдә дә, иҗтимагый оешмаларда барлыкка килде, төрле юнәлештә эшчәнлекләр алып бардылар. Шул чорда Свердловск өлкәсендә генә дә радио, телевидениедә шактый гына татарча тапшырулар булган. Бүген ялгышмасам, аларның берсе дә юк эфирда. Сөйлим, менә сез бит үзегез күргән, үзең эшләгән. Чынлап та менә 89-нчы елдан башлап татар оешмалары төзелеп, алар бик зур эшләр алып барганнар. Алар анда Элиза ханым Сафиуллина, анда Фәрит Шәңгәрәев, анда менә безнең хәзерге вакытта ул активистлар бар. Алар гомумән алган вакытта менә шушы барысы да бит инде энтузиазм тарафыннан киткән әйберләр. Беренче фестивальләр яратканнар дигән Люция ханым Ризванова анда аны оештырып җибәргән кешеләрнең берсе, режиссеры дип әйтәсе килә инде. Шундый фестивальләр киткән, татар моңы, татар җыры, һәм 92-нче елда якташлар дигән радио тапшыру эшли башлаган. 93-нче елда мин үзем Артемовский шәһәрендә, анда Буланар шахтерлар поселогында тордык без. Артемовский шәһәре телевидениесендә баш бухгалтер булып эшләгән вакытта безнең көн дигән тапшыру чыгара башладым.
телевизион тапшыру татар телендә һәм 99 елда ул безнең өлкә дәрәҗәсенә күтәрелде. Башта Гостелердә компания каналында чыкты айга бер тапкыр, аннан соң атна сайын өлкә телевизион каналында чыга башлады. Һәм мин инде башка эшкә чыгып киткәч, ул минем илем дигән исем белән аны автономия үз өстенә алды. 10 елга хәтле чыкты ул тапшыру атна сайын. Гомумән ул тапшырулар бик кирәкле һәм бик урынлы иде. Мин әле хәерле кич дигән тапшыруны чыгарган вакытта өлкә телевидение каналында ул вакытта әле безгә эфирны бушка бирәләр иде. Минем илемгә эфирны уже түләп бирә башладылар. Аңа ниләр кирәк булды? Уже спонсорлар кирәк булды. Иганәчеләр кирәк булды. Һәм гомумән түләп баргач, аның гел ул телевидение тотып торучы кеше читкә китте дә, финанс бетте һәм 10 елда эфирны яптылар. Безнең Татарстан инде хәзер рәисенең Рөстәм Миңнехановның әйткән сүзе бар бит. Без сувенир халык түгел дип. Свердловск өлкәсендә татарларыбыз сувенир булып калмасын өчен нәрсә эшләргә кирәк хәзер? Йоклап ятмаска. Торып, урыннарыбыздан торып, халыкка барырга, бер үзебез генә түгел, яшьләрне җәлеп итәргә, яшьләрнең күбесенең билгеле инде кызыксынучанлыгы, я булмаса милли мәсьәләгә таянып трамплин ясап каядыр барырга, депутат муанда каядыр андый яшьләребез дә бар, Аллага шөкер, булсыннар, эшләсеннәр алар, эшләсеннәр дә шуны кулланып, депутат булсалар, тагын да күбрәк ярдәм итәрләр дип әйтәсем килә минем. Әмма менә бу дини яктан рухи байлыгыбызны арттыру өстендә эшләргә, берләшү өстендә эшләргә эзләгән рецептымны үземдә таптым бугай. Әмма аны эшләр өчен әле бик күп барыбызга да бергәләшеп хезмәт куярга кирәк. Бер кеше я ике кеше генә аны эшли алмый. Бер-беребезнең теге бер казанга сыеша алмаган тәкә башларын санамыйча гына барыбызга да бергә шул казанга чумып эшләребезне башкарырга кирәк. Рәхмәт, Фәвия, эчтәлекле әңгәмәгез өчен. Инде Свердловск өлкәсендәге татарлар үзләрен чын татар итеп туялар, яшиләр икән, киләчәк өметсез түгел. Сезгә эшегездә зур уңышлар һәм Казан белән Екатеринбург арасында сукмакка тузан төшмәсен. Амин, шулай булсын, рәхмәт сезгә.